Ул депутат. Ну, әйтәбез инде, бу күп нәрсәне белмәмешкә салышкан була инде. Хотя үзе бит азактан выясняется, белә бөтен нәрсәне. Но башта инде теге дурачком прикинулся, а без бит теге чыгаргач бөтен нәрсәне. Без сөйли барабыз, ул ачыла бара, сөйли барабыз, ачыла бара. Шуннан соң инде ул әйтә: «Ну, мин бит, не, вообще мин ди творческий человек, мин артист, как бы мин не политик». А Ну, депутат? бездә, а как депутат син булгансың, Депутат уже и политикага кергәнсең син. Да. Син бит шуларны хәл итәргә тиеш уже, дорогой товарищ. Шуннан тем более без бит килдек. Син татар кешесе буларак, сез дип сөйлибез инде. Татар, без, менә без шундый хәлдә, авыр хәлдә татарларга ярдәм итәргә Сез кирәк. бит йорттак дип әйтмисез. Безне үзәләр, әйе, шундыйрак. Чувашлар сайлады ди бу. А ул сөйли инде, ана теге авылда мин аптырадым, 100% чувашлар сайлаган. Но без примерно белдек инде, ничек сайлатканнар анда. Без бит наблюдатель булып эшләдек, ничек итеп теге процентлар җыела. Кемгә теге команда биргән, кемне үткәрергә. Анда шул Давай, Шуның өчен, дорогая. так, шуның өчен әйтегез инде. Мине бүлдерәсез, мин в смысле теге Сөйлә, сөйлә. фикердән әйтәм мин. Теге депутат булып что вы делаете? Депутат булып нәрсә эшләгәндә бу ни йома без әйтәбез, менә шулай-шулай без чыгарга тырышабыз. Президентка да чыгарга әйтәбез. Президент безне алмый, без хатлар җибәрдек, безгә җавап килгән, килсә килә, килмәсә юк, төрле отпискалар килсә дә. Шуның өчен менә татарларның хәлен ул белергә җыенмый. Хотя ул барысы да беләләр. Әмма безгә белгәнен күрсәтми дип әйтәбез аңа. Шуннан соң ул ни, шундый иттереп бер нәрсә дә хәл итәргә алынмый. Аннан теге, ну, нәрсәләр эшләргә әйдәгез менә бу депутатлар Заһир белән эшләргә кирәк ди. Без әйттек инде, Заһир белән без эшләдек уже, Заһир в курсе, ул эшли уже. Әйдәгез, сез дә кушылыгыз дибез. Бу инде бик кушылырга ашыкты күрәсең, шул нәрсәгә. Шуннан соң әйтә инде, вот менә монда теге депутат ни бар? Ну, без әйттек инде. Илдар Михайлов бар теге Исәнгулов. Аның белән, о, вот Илдар Исәнгуловка, бу как бы себя только. Әйдәгез, Заһирга дип, Илдар дигәч, о, Илдар без аның белән менә бик яхшы дуслар. Ул ни, давай аңа чыгыгыз, ул ярдәм итер. Ә, аның аша миңа чыгарсыз. Бу полностью самоустраняется. Шуннан әйтә, менә мин монда да аренда алам ди. Теге Салют кинотеатрында утыра, шуның өчен ул шуның өчен курка. Я арендасын алып ташладылар, я нәрсәкәй. Ул только шуңа лебезить итеп утыра. Шуннан соң безгә әйтеп куйды, тем не менее, мына ди татар иҗтимагый үзәгендә кемдер кычкырган ди. Оказывается, ишеткән ди. Ишеткән икән, безгә белдермәде. Без бит аңа каршы чыккан идек, путинский штабтан алгач. Без белдерү ясадык анда. Белдерүләрне ничек ишетеп торалар болар безнең? Димәк, безнең тавыш ишетелә. Ансы яхшы, шуның өчен безгә кычкырырга кирәк бит. Шундый Бөтен нәрсә. әйберне беләләр. Исендә калдырган. Вот. Булыр, хәтере Иң калган. кызыгы шушы, бөтен әйберне беләләр. Хәзер шуннан соң бу ни, бу инде үзе әйтте дә, сәгать, без уже ярты сәгать булып китте утырганга, 15 минут урынына инде. Кайдыр барырга кирәк, сәгать карый да. Шулай дип, менә кемдер язган, мин әйтәм, ну, яздык, конечно, мин әйтәм. А как же язмаска? Шундый хәлләр булгач, татарга каршы эшләнә монда республикада. И безгә, ну, ул нәрсәгә инде бит миңа беркем дә бер вакытта да ярдәм итмәде ди. Мин ди, менә әз генә кеше нәрсәгәдер хәрәкәт иткән икән, вот сразу аяк чалырга кирәк, имеш. Типа, какое ваше дело дигән кеберәк. Мин теге Путин белән дус булсам ди. Так, менә бу.